Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы атнаның беренче эш көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Ә хәзер төп темаларга кыскача күзәтү. Шәһәрдән чыгучы машиналар каршы юлдан чыгачаклар күпердән. Төзекләндерүле юллар исемлегенә тагын бер сүз өстәлә. Сидоровка күперендә ремонт башланачак. Бу ярышларда авыл спортчылары, авыл туристлары катнаша. Чаллы янында палата лагере ачылды, ярышлар оештырылды. Беренче көнне үк лагерьга коткаручылар да кунакка килде. Изге айда игелекле гамәл, Шилнәдә изге ай дип аталачак мәчеткә нигез ташы салдылар. Шәһәрдәшләр инде күнегеп тә өлгергәндер. Чаллының күп кенә юлларында бүген ремонт бара. Исемлеккә тагын бер юл өстәләчәк. Июльдә Сидоровка күперен төзекләндерү башлана. Чаллы мэры машиналар йөреше өчен мөмкин кадәр җиңел һәм җайлы схема булдырырга күрсәтмә бирде. Шимбә көнне иртәнге сәгать 6-да Наил Мәхдиев журналистлар һәм җаваплы җитәкчеләр белән берлектә ремонт барган участокларда булды. Исегезгә төшерәм, быел Чаллы юлларын төзекләндерүгә республикадан 1 миллиард сум тирәсе акча бүленде. Бу суммага Чулман проспекты, сәнәгать зонасында һәм шәһәрдәге юллар, шулай ук мәктәп бакчалары янындагы юллар яңарачак, тротуарлар ясаячаклар. Вот поворот на Гормолзавод есть, там более-менее обустроена площадь. То есть пропустить по мосту, да? Абсолютно верно. До Гормолзавода и там осуществить разворот. Чтобы не на мосту здесь разворачивать, длинномерные там не базы. Ремонт вакытында халык артык зур мәшәкатьләр тоймаска, аварияләр булмаска тиеш. Чаллы мэрының күрсәтмәсе шундый. Сидоровка күперенең озынлыгы 200 метр. Ул 1980 елда ук салынган. Шул вакыттан бирле бер тапкырда биредә капиталь ремонт булмаган. Әйтәләр бит, ремонт булмаганда проблем, ремонт булганда тоже проблем. Реконструкция 2 этапта башкарылачак. Быел күпердән чыгу урыннарын ремонтлаячаклар, температура җиләрен, балкларын алыштырачаклар. 2017 елда күпергә керү урыннарын төзекләндерү каралган. Чаллыга кергәндә машиналарга вакытлы юлдан йөрергә туры киләчәк. Хәзер ул юл төзелә. Анда знаклар водительләргә, юл йөртүчеләргә знаклар, информациялар барысы булачак. Шуның сәбәпле шәһәрдән чыгучы машиналар каршы юлдан чыгачаклар күпердән, керүчеләр вакытлы юлдан йөрәячәкләр. Сидоровка күперендә хәрәкәт июль ахыры август башында шикләнер дип планлаштырыла. Әмма сәнәгать зонасында юллар әзер инде. Контракт истекает 30 июня в этом году. Работы завершены, выполнение заказчику предъявлено. Тоже завершено. То есть, объект, в принципе, готов к сдаче в эксплуатацию. И все, и можно пользоваться. Моторное, металлургическое, индустриальное, производственное һәм трудный проезд урамнарыннан хәзер җилдереп йөреп була. Юлларның гомуми озынлыгы 27 километр тирәсе. Ремонт өчен 801 миллион сум акча тотылган. Отнесенные развороты были, приведены в порядок, посадочные площадки сделаны, ливневая канализация была переустроена, доведена до нормальных параметров, прочищена. А освещение, самое главное, было сделано по всем дорогам. Бүгенге Чәчәкле бульварында да ремонт бара. Ниһаять биредә тротуарлар барлыкка киләчәк. Моңа кадәр шәһәрдәшләргә машиналар юлыннан йөрергә туры килде. Биредә куркынычлык кагыйдәләре сакланмады. Бүген юлчылар бульварда брусчатка җәяләр, асфальт салалар. Урамны төзекләндерү өчен 5 миллион сумга якын акча бүленде. Узган эш атнасы юл фаҗигасы белән төгәлләнде. Минзәлә трактында Орлов биржасыннан ерак түгел урында 19 яшьлек машина йөртүче җәүлене бәрдерә. Бу хәл 24 июньдә кичке сәгать 4 тирәсендә була. Я ехал, получается. Мин Минзәлә ягына барайдым. Уң як полосага күчтем. Фура машинасы артыннан хатын-кыз йөгереп чыкты. Мин шундук тормозга бастым, әмма туктарга өлгермәдем. 1965 елга хатын-кыз юлны тиеш булмаган урыннан чыккан була. Фаҗига булган җирдән нибары 200 метр ераклыкта киләнми торган җәүле кишү урнашкан. Ашыгыч җирдә машинасы килгәндә хатын-кыз әле исән була. Аны шунда ук хастаханәгә алып киләләр. Тик сәгать ярымнан ул вафат була. Суга батучылар саны да арта бара. Узган якшәмбедә 36 яшьлек Ират су төбенә китте. Фаҗига үзәк урам тукталышы тирәсендә Мәләкәс елгасында булды. Аның гәүдәсен әле дә тапмадылар. Статистикага килгәндә, узган атнада барлыгы 5 кеше батып үлгән. Бәхетсезлекләрнең төп сәбәбе спиртлы эчемлекләр кулланып суга керү ди коткаручылар. Соңгы очракта да нәкъ шулай ук була. Дуслары җыелып, шәраб эчеп, берсе аларның елганы yüzüp çıgam, теге ярдан икенче ярга хәтле дип суга кирип китә. Һәм җылганы
үтә алмый. Шолыда Тажикстаннан килгән 28 яшьлек иратны кулга алдылар. Ул 15 яшьлек кызны көчләүдә гаепләнә. Хәл җомга көнне була. Тикшерүчләр фаразлавы буенча ират фатирга форточка аша керә. Бу вакытта яшүсмернең әти-әнисе дачада, кыз исә өйдә үзе генә була. Хәзер бу факт буенча җинаять эше кузгатылды. Ират үзенең гаебен танымаган. Ул инде 4 ел Шолыда яши, рәсми эш урыны юк. Моңа кадәр безнең республикада җаваплылыкка тартылганы булмаган. Хәзер ул сак астында. Допрашиваются свидетели. Хәзер шахидлардан зыян күргән кызның туганнарыннан, дусларыннан, укытучыларыннан сорау алабыз. Таджикистан Республикасында мәгълүмат сорап хат яздык, төрле экспертизалар уздырабыз. Территории Республики Таджикистан. Алабуга урманчылыгында сәламәтлек дип аталучы спартакиада узды. Ул спорт туризмын үстерүне күздә тота. Анда Орша, Яшелүзән, Спас, Саба, Тукай һәм башка районнардан авыл спортчылары катнашты. Палаталарда урнашкан лагерьга шаулы коткаручылар да килде. Ни өчен? Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. Ял итүчеләр палаталар белән урынга җомга көнне килә башлады. Алар өчен барлык шартлар тудырылган, территория махсус тасмалар белән уратып алынган, юыну урыннары, бәдрәфләр куелган. Тукай районында бу чемпионат беренче тапкыр уздырыла. Катнашучыларга текә ярларга менәргә һәм башка каршылыклар аша узарга туры киләчәк. Бу ярышларда авыл спортчылары, авыл туристлары катнаша. Булар ике дистанцияда ярышырга тиешләр. Беренче дистанция ул шәхси дистанция, икенче дистанция төркемле. Ярышларда 17 яшьтән өлкәннәр катнаша, күбесе куркынычсызлык кагыйдәләрен яхшы белә. Ярышлар башланыр алдыннан һәрберсенә кагыйдәләр язылган кәгазьләр тараттылар. Приезжаю, наверное, второй раз. Мин икенче тапкыр киләм. Еш килеп булмый, эш урыннан җибәрмиләр. Ял итү ошый. Техника безопасности пока не могу Без әле килдек кенә, куркынычсызлык турында әйтә алмыйм. Трассаны карап өлгермәдек. Хәзер ярты сәгать эчендә урын белән танышабыз. Должен каждый турист. Куркынычсызлык кагыйдәләрен һәр турист та белергә тиеш. Бу иң мөһиме, коткаручылар да безгә ярдәм итә. Һәр команда вәкиле белән гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре инструктаж үткәрде. Алар дөрес итеп учак ягарга өйрәтте. До участников соревнований. Ярышларда катнашучыларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен аңлаттык. Урманда үз-үзеңне ничек тотарга, учакны ничек ягарга икәнлеген искә төшердек. Ярышлар программасы буенча төрле эстафеталар узачак. Алар коры җирдә генә үткәреләчәк. Суга керергә ярамый. Әлеге спартакиада 18 ел буена уздырыла. Моңа кадәр хәвеф-хәтәрләр булмады. Инструктаж да ел саен үткәрелә. Туристларга суга керү тыела. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүген Россиядә рәсми рәвештә яшьләр көне билгеләнә. Ә Шолыда инде әлеге бәйрәмне шимбә көнне үк зурлап уздырдылар. Башка еллардагыга караганда быел яшьләр көненә килүчеләр саны күпкә артык иде. Рәсми чыганакларга караганда бәйрәмне барлыгы 180 мең кеше караган. Күңел ачу чаралары да бер юлы 2 урында, яр буенда һәм мәйданда оештырылды. Безнең иҗат төркеме бәйрәмне башыннан ахырына кадәр күзәтте. Кама буенда нинди генә күңел ачу чаралары юк. Судагы шоу, автобайкерлар буяулар фестивале. Чыгышы белән Һиндстаннан булган бу чара соңгы елларда яшьләр арасында аеруча популяр. Мне нравится то, что здесь на фестивале можно с кем-то подружиться. Бирдә студентлар фестивале яшьләр дустыма открытка дигән акцияны башлап җибәрде. Теләге булган һәркем якынына бушлай тәбрикнәмә юллый алды. Бәйрәмнең икенче өлеше исә мәйданда дәвам итте. Яшьләр бәйрәме чыгарылыш кичәләре белән дә туры килде. Укучылар мәктәп вальсы әзерләгән иде. Мәйдан биюче парлар белән тагын да тулыланды. Для города Набережные Челны. Шолы өчен яшьләр бәйрәме бик мөһим. Шәһәрне заманында яшьләр, хәзер инде сезнең әби-бабайларыгыз күтәргән. Бүген дә буыннар арасында бәйләнеш дәвам итә. Яшьләр Бандерас төркемен бигрәк тә көтеп алды. Алар Шолыда яшьләр көнендә берничә ел элек катнашкан иде инде. Бу елда рәхәтләнеп үз чыгышларын бүләк иттеләр. У вас очень чистый город. Сезнең шәһәрегез бик чиста, табигаты бик матур. Шолыда берничә тапкыр булганым бар. Монда гомумән Татарстанда халык һәр вакыт җылы итеп каршы ала.
Изге айда Изге ай мәчетенә нигез ташын кую тантанасы булды. Ул Тукай районы белән Чаллы шәһәре чигендә урнашкан. Бу райондагы 57-нче мөселман гыйбадәтханәсе булачак. Мәчет 2 манаралы булырга тиеш һәм ул 200 кешене сыйдырачак. Проектның авторы танылган архитектор Валерий Манукян. Яңа мәчет төзелешенә Рамазан аенда гына да 500 мең сумнан артык акча җыелган. Мөмкинлеге һәм ярдәм итәргә теләге булган милләттәшләребез өчен исәп-хисап счеты да булдырылган. Яна шунысын да искәртәбез. Рамазан аенда мәчет төзеләчәк урында һәр көнне кичке сагат 4-тән кичке 6-га кадәр ярдәм итәргә теләүчеләрне кабул итү оештырыла. Бу мәчеттә безнең өметләребез зур. Ни өчен дисәң, монда инде мәдрәсә зданиесе да алга таба булыр дигән сүзне мондагы җитәкчеләребез безнең әйтте. Шуңа күрә балалар да укырлар, зурлар да укырлар, хатын-кызлар өчен дә уку урыннары табылыр һәм бу мәчетнең сукмагы беркайчанда инде суынмас дигән без өметтә калабыз, иншалла. Һәм ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан аеның 25-нче көне сәхәр ашау төнге 12 сәгать 48 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 19 минутта булачак. Бүген ифтар 20 сәгать 19 минутта. Тоткан уразаларыгызның савабына ирешергә язсын. Безнең яңалыклар белән сез tvchilna.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Кайнар элемтә өчен телефон номерыбыз 51 31 31 шалтыратыгыз. Ә мин бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.